Keyifleriniz nişik, selam şallah. Ey dostlar, ey tomaşaşı, televizor qarovchilar, jüri a'zolari, borig'izga da qo'ynar selam. Nihayat bugün bizning Aydashoyar Chempionlar Kubogi. Tatar KVN Ligasining tarixidagi borliq chempion komandalar bir o'yinda kuch sinashi. Aydagiz ular bilan tanishib ketik. Kampi. Besh barmoq, Mamadish. Qozondan Akamat. Şulay Qozondan kelgan komanda Krashinlar komandasi. Ham tog'in bir komanda bor, unda bo'lsa Zaydan Zay abisi komandasi. Aydagiz ularni olqishlaymiz birinchidan. Tik ular hozir sahnada tugul. Ular buyilgi chempionlar bo'larak, ulkan kishilar bo'larak o'zlari sizga surpriz hazırladılar. Nindi surpriz? Tezdan ko'rarmiz, kutib qolamiz. Hozir aydagiz do'stlar, bu komandalarning chiqishlarin kim bayali, kim bugun jurida Noldağı o'tirgan tomoshachi azgina shoqqani ortqa burila olaymi, qarar uchun, bilir uchun kim mikan bugun? Bugun jurida Ravil Galeyev, Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti. Аны ko'proq bilalar, kelasi juri a'zosi аны ko'proq bilalar. Dnevnik Tatarina deb ataladi, ol bloger Ramiz Gilmeddinov. Bu endi KVNщик, Qizil Armiya Tatar KVN Ligasining ko'p topqir finalisti, Qizil Armiya komandasida qatnashdi. Tatar Ligasining yaqin do'sti Oydar Hisamiddinov. Көптән түгел аларның туйы булган иде. Шуңа күрә шул көннән бирле алар аерылышмыйлар. Алар жюрida да бер урындыкта утыралар. Танылган йолдызлы пар Лия Шамсина, Артур Маузер. Һәм Татар KVN Ligасының җитәкчесе Рамил Агдеев. Biz башлап җибәрсәк тә була, һәм традиция буенча Aydashoyarda безнең шундый традиция бар. Мин командаларны озатыр алдыннан бу сүзләрне әйтергә тиеш. Командалар, без булдырабыз! Рәхмәт. Aydashoyar Татар Лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татнефть хәйрия фонды, Яңа гасыр телерадио компаниясы. Беренче булып сәхнәдә узган елның чемпионнары, быелгы чемпионнар Krashinlar командасы. Каршы алыгыз. Безнең хәлбәттә, безнең акча бетте, җәй үтеп китте, һәм салкын кыш җитте. Ла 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 ла. Ятабыз чалгыда, ла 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 ла. Бирегез садака, ла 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 ла. Бүген җигеп була, ла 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 ла. Бүген кызу була. Стоп! Юк, siz nişep yatasız. Bugün bit Чемпионнар Кубогы җыгызындайды. Ничек инде? Без көтәбез күңелгә якын җылы сүзләрне. Тролле, тор. Ничек әйтә, тролле. Ну, шаллы виагрса әйткәч, тормышы булмый инде. Сәлам!
Дуслар, білесізме, Чаллыға келіп жету білән ең бірінші мен нәрсе деп айттым. Нәрсе deyip? Нихаят бұл пробкалар бітті. Әйтем мен, ни өчен алар ул күперне төзеп бетерә алмыйлар һаман? Не үшін? Чөнки дорожниклар анда барып җитә алмыйлар. Дуслар, біз сізге Қазаннан келдік. Білесізме, Қазан мэрі білән Чаллы мэрі нәрсе білән айырыла? Нәрсә белән инде байтып? Қазан мэрі без комплексов. Дуслар, сезнең каршыгызда Керәшеннәр җылма КВН командасы. Беләсегез килешә, минем бабай сөннәтче булган. Шынлап. Әйе, аның бит җыры да бар. Синең миңа килүләрең Энем бик дөрес булган, ата-бабадан калган бик күптән гыйла бу. Әммәсе кирәк түгел. Так что? Yok, biz bugün nindi komandlara karşı oynayız soң? Ничегендә нинди командалар? Татар лигасында җиңгән барлык командаларга каршы уйныйбыз. Охо! Қарағыз әлі Замбы 96 елғы чемпион. Алар бүгін ойнай мекен? Нинди уйный микән, исән микән дигән. Қарағыз әлі, Кампи командасы неше рәттен чемпион болған? 2005-те, 2006-да, 2007-де. Ол елны бүтән командалар болмаған мекен соң? Игымымен, Керәшеннәр қойда болған мекен ол вақытта? Вадим, ничегендә кайда булган? Мин менә йөри башлаганмын. Син әнә, Вадим, мәктәпкә киткәнсең. Әмин? Син тик кенә тор. Дуслар, әйдәгіз үзебізше, Керәшенчә, жиылды һәм Питра! Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірді. Көз алдына кетіріңіз, бірінші татар супергеройы. Мен ең бірінші татар супергеройы. Нинди инде син татар супергеройы. Шынлап әйтә, минем хәтта супер приемнар да бар. Менә беренчесе коймак дип атала. Süt, күкәй, коймак. Супергеройның үзенең супер көче булырга тиеш. Бар ул минем, супер уен дип атала. Йөзек салышлы уены. Уйныйбызмы? Әйдә. Миндә йөзек, кемдәдер граната. Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірді. Күз алдына китерегез, Артур Маузер белән Ли Шамсина бу уенда кемгә бал бирергә икән дип бәхәсләшә. Мин җиңәм икән, балны Зәябисенә бирәбез. Ей бары мен жеңешәкмін инде. Әйдә, Суефа. Кемне сайлыйсың инде? Мен роллы сойлым. Бүгін роллы заказывать етеміз. Сириннәріне көрдім, сені махаббат кәтірді. Сирин шәшкәләре аша. Элвин Грей, Рустам Нургалиевич Минниханов та приемда. Исемсез Рустам Нургалиевич. Сәлам, Радик. Сәлам. Аңлағансыңдыр инде. Мин сине зәргә генә шакырмадым. Менә, миңа Рамзан Ахматович Кадыров шалтыратты. Сиңа шалтыраткан булган, телефоныңны продюсерың алган. Теләсә инде сораулар бирә башлаган. Күпме түлисез? Юлга акча бирәсезме? Салават абыйның җырларын җырларга ярыймы? Сума сашлый, что ли? Ул бит сиңа Чечня Республикасының атказаган исемен бирергә җыена. Рустам Нургалиевич, бу бик шатлыклы хәбәр, ләкин Чечняга барырга куркыта бит ничектер. Куркыта инде. Мин сине бит менә әзерләп җибәрер өчен чакырдым. Исеңдә калдыр. Беренчедән нормаль иттереп киенәсең. Аннары обязательно аякка җөнитек. Әзрәк Күкмараны рекламировать итеп кайтырсың. Эссе булачак бит, Рустам Нургалиевич. Алайса берсенә генә киерсең. Кирләсә алмаштырырсың аннары.
Аңладым, Рустам Нургалиевич. Тағын бик мөһим әйбер. Награждениеға шыққанда ұлттық астыңа шоллы бролерін қыстырып шығыра керек. Нәрсеге? Как-никак сенің поездкаңа спонсорлары алар. Аңладым, болаша. Ұнытқанша берейм әлі. Міне сеңа қоқлаған қос. Банкі білән бол. Міне Рамзан Ахматышқа меннен деп берірсің. Аңладым, меннен де берермін. Меннен түгел, меннен де. Атуыны бір елі Салават Фатхадинов арқылы 10 миллионлық араб шабыш атын беріп жіберген едім. Берген тігі, міне сізге меннен колхоз аты деп. Аңладым. Смотри, Анна, не дай бог 100-ге қызыллық кетіресің. Мен сені әгіржеге жіберіп, отдел культурада 20 йыл шәтіп шіртам. Аңладың ма? Барлай бәл болаша. Так, қайды. Бүтін айбірін айтып бітірдім, текшіріп қарайым. Көз алдыңа кетір. Мен Рамзан Кадыров, сен меңа кіресің, давай. Исеміз Рамзан Ахматович. Ассаламу алейкум. Малейкум салям. Нормально. Ради, как приехал-дан? Все нормально у тебя? Рустам Нургалиевич, сіздің бит бик шап келіп шыға. Меңа да ошой. Радик, вот хотим тебе звание народного артиста Чеченской Республики дать. О, бик сурахман, мен хатта жырды әзірледім. Давай. Пошел налево, опять пошел налево. Подожди, мы налево не ходим, давай что-нибудь другое придумай там, давай. Пошел направо, опять пошел направо. Подожди, мы направо не ходим, направо это совсем радикально, давай, по центру давай. Пошел по центру, опять пошел по центру. Все, хорош, только по центру идем, у нас центр красивый, дальше не надо, молодец. Рамзан Ахматович, міне сізге меннен қоқлаған қос бол. Мен сеңа нәрсе дейдім. Меннен дейдім ме? Меннен береге құштым. Все, жеге ебірлеріңні ертеге әгір жеге кетесің, давай. Sirinlerini gördüm, seni maharet getirdim, sirin şeşkeller. Хөрмәтле дуслар, мен әйтәм, шәп булыр иде, әгәр дә безнең команда өчен бер танылган артист чыгыш ясаса, точно җиңәр идек. Торылған артист уже бұнда. Құрбәлі достар, сіз көбігіз біләсіздер, ярты ғыбырымды шалғыда ешәді. Қадыр шалғы өзгерген совсем тұрғы шәкәр. Мұнда жолларды ремонтлап бітіргендер, bütün жерде парклар, бала түсіз. Bütün жер елтір келіп тұра. Тек бір айбіргіне бар, Сара Садыкова залы, Сара пажырлағанда не дейді, қабар шуды қолған. Салават абый, сіз бізге булышасыз мısың инде? Булышам, конечно. Мен бір жыр әзірлеп келдім. Аранжировкасы yoga, сүзілері ескі, әйді біргелеп қошылып жырлаймыз. Поехали. Шәй, салқын шәй, үстелде Сонып беткән гомерем үтәр инде. Ялгызым сине көтеп. Хай. Сезнең белән көрәшеннәр командасы булды, рәхмәт. Индийский чай, грузинский чай и гормак чай. Әфәрин крәшіннәр! Әйдәгіз киттік. Рамил Йылмая. Рәйләбі Йылмая, ойдар. Барысы да Йылмая тұрған смайл көтәрділер. Оқышлар жюри әгзалеріне зур рәхмәт крәшіннәрге. Келесі команда олдынан шоқына партнерларға рәхмәт әйтесім келе. Мәғлүмәти ярдәм үшін зур рәхмәт Тәртип радиосына. Тәртип ул татар мәдәниятын, сәнгатен, тарихын һәм аның кыйммәтләрен саклауны максат итеп куйган уникаль контентлы халык радиосы. Алтын хитлар, кабатланмас моңнар, классик әсәрләр һәм сыйфатлы заманча музыка. Тәртип радиосы. Алкышлыйбыз аларны. Зур рәхмәт. Хәзер дуслар, каршы алыгыз киләсе команда 5 бармак. Мамадыш.
Сен неге шықтың? Неге 29-лар шықты, мен ашқар қарамай штори, ладно? Неге соңғы қолы бересің? Между прочим, мен соңғы қолы бермеймін. Мен вообще вот мына Мамадыштағы еме анонимный клуб алкоголиков Рибаша. Кстати, Мамадыштың анонимный клуб алкоголиков. Қоясыз, мен реально сізді топ алмын. Әлі базығыз шоулы дайыны білмеймін. Жеттіңді алкашқы турында шоярырға. Сәл алкашқы турында, между прочим, мен вот мен ішіні вообще тошам. Бір ай бұл ешмейм уже. Ненде оңышылар енді? Костюм! Сен бұлайда костюмнан ерісі? Ну, жуылған! Міне бұл біздің Кимран. Ол, между прочим, Мамадыштағы Холостяк топшырының 2-ші сезон жеңген кіші. Мен тек оны шырып кетем, бізде қоғидалар бұдан түрлі. Башта аның үшін теген ол қотыннан ойрыларға керек. Кстати, вот мына бірінші сезонды кім жеңді? Руслан енді. Менде Руслан. Керамаддина? Анда да бірінші екен, ладно. Но, сен білесің мұсың, мен тоже былайға келмеймін бейт. Сен не шауып келдің соң? Жар. Табиғат. Жылы жайлар ұзап кетті, солқын күзілер ұрады. Шорти кисәң ишетелер, жисқандар аушылауы. Жисқандар ау бір шымай, бұйларым бүтән хоқта. Yürü yolam rahat elen, otlarda şabak kana. Lan ne kadar dostlar benimle işleyen buna minyatürü de gösterler gereken. Çek minyatürü gösterebilir mi? Әзірлеген бітіп көрсетейін. Var mı? Точно mu? Var indi біреу. Ну давай gitti gide. Давай. Біз давам етеміз. Икі интікі татар егіті. Сен менің кім екенін білесің ме? Ну kimsin? Міне Элвин Грейнің «Йылама» деген жырын білесің ме? Bilen. Мен йылаттым. Sen Әтсейін, Салават Фатхыддиновны қойын ауған жырын білесің ме? Ну білем. Мен аудардым. Я міне сен Хамдуленің «Ғолиға барам» деген жырын білесің ме? Біле. Ғоли? Сен Әлфина Әсқамовының «Түнгі урам» жырын білесің ме? Ну білем. Аранжировщик. Кстати, қибат түгел, бірден есі шолдырады. Хам қадыр ұстаны сәйдес келе осақтан. Мына бүйткі күші сұрайды деген, нешік шойыртаға мүмкінсіз қазіргі бағатта. Но мен просто сіздің моңайғаны тілемеймін. Шоң үшін тіге тырышабыз. Кстати, Стас, оғыр жидем әлі. Так, нәрсе сөйлеймін. Кстати, құян, сотам, мен чаттам, в итоге өзім. Жыр бошанам, yok мәлі. Шетчіге қойдырған можете, вот если что так болса. Жыр бошанамы? Гәрі. Ғафу, сау бол, сәлем. Сөздің үшін беш бармақ мен командасы, рахмет, достар. Ғафу, сау бол, сәлем. Мына бұл шыр әлметті кірмеді, мұнда кірі. Беш бармақ, Мамадыш!
Әйе, менә шундый легендар команда. Жюри әгъзалары. Мәсәлән, Рамил сразу елмая көтмәде дә, күтәрде, елмая Раулабы. Исемнәрен дә әйтеп торырга кирәк түгел. Барысы да елмая торган смайл күтәрде. Котлыйм сезне, Мамадыш егетләре. 5 бармак. Алкышлар, зур рәхмәт. Так, тагын партнерларга рәхмәт. Мин укыганда сезгә карыйм, ярымы? Ярымы, сез беләсез нигә? Хәләл шәйхана Чырсу. Мәчет янында. Көндә иртәнге 9-дан кичке 8-гә хәтле эшли. Ашлар, никахлар, ифтарлар, хәләл мәҗлесләр үткәрәләр. Көн чыгыш аш. Менә шундый Чырсу. Алкышлар, зур рәхмәт. Без дәвам итәбез. Киләсе команда шулай сезне шаклатырыр. Аның исеме дә шундый. Әкәмпи дип атала. Әкәмпи. Каршы алыгыз. Хәерле тамашачы, каршы алыгыз. Сезнең каршыгызда легендар Кәмпи! Так, сіз неге біздің шәһәргә кычкырасыз беренчедән? Сіз кем? Biz 2016-2017 yılının şampiyonları. Siz neçenci yılda şampiyon kaldınız? Hadi. Yeltsin, Putin, Medvedev. Putin. Ансы мөһим түгел. Әйе. Так, ең мөһиме нәрсә алайсың? Иң мөһиме сезнең шәһәрдә уйныйбыз. Әйе, менә иң мөһиме. Чөнки без безнең яраткан шәһәребездә уйныйбыз. Без монда на расслабоне. Ага, күренеп тора инде монда. Сез шалалар вообще зажрались. Зажрались. Беренчедән, бу сүзне син әйтергә тиеш түгел инде. Икенчедән, урыс сүзләре белән татар кебеннән ничек җиңдегез сез, Денис? Ой! Егетләр, борчылмагыз, тавышламагыз. Без бит сезгә ярдәм итәргә килдек. Без сезгә хәзер күрсәтәбез яшьләрчә ничек КВН уйнарга. Яшьләрчә! Яшь! Сезнең командада рольләрне бүлүче кеше вообще юк бугай. Абый сиңа эндәшәм. Да, егетләр, ансы да мөһим түгел бит, Ничек мөһим булмасы? Беләсеңме, безгә каршы бүген крашеннәр уйный. Кстати. Монда сүз әйткәндә уртага басырга кирәк. Ортага басма. Кстати, крашеннәр дигәндә, егетләр ишеттегезме? Аларның командасында актер бар. Дмитрий Баранов. Шуннан. Шуннан. Үзе инде. Дима Баранов. Ну. Үзе крашен, үзе хәләл. Барадо. Тукта, ул гына да түгел бит. Без бит Зәялисенә каршы уйныйбыз. Ул командада Татарстанның ат казанган артисты Сибгатуллин Фикрат уйный. Кстати, Фикрат абый дигәндә, Фикрат абыйга бүләк бар бит минем. Менә. Нәрсә бу? Бу бушлай массажга сертификат. Ярый. Так, Мамадышлар. Әйдәгез, башлыйбыз. Руслан, Тукта. монда басырга кирәк. Ортага басыйм. Монда кагыйдәләр шундай. Аңладым. Мамадышлар. Башлыйбыз! Юк, тукта. Мамадышларга мәзәк уйламадык Аңладым без. әйдә, башлыйбыз! Тукта, зәле дибей. Мамадышлар турында мәзәк язмадыкмы ни без? Юк.
Әйдәгез әле, дуслар, әйдәгез, егетләр, кубокны яулыйбыз! Кубок? А нәрсесің ол кубок? Қазір егітлер, мен аның тілінде ұнатам. Денис, келеді. Міне, сен бит салат яратасың. Әйе, яратам. Міне, Денис, сен бақшадан қып-қызыл помидор алып кересің, еме? Шыны міне, вок етіп турайсың, еме? Тәрінкеге саласың, еме? Аннары шығып, теплицаға шығып, терісте өскен, ем-ешіл қияр алып кересің. Шыны тоже міне, вок турайсың, еме? Тәрінкеге жібересің, еме? Аннары шығып, көршіге кіріп, суған алып кересің. Сочный. Шулай ук міне, шул суған турайсың. Аннары тәрінкеге салып. Аннары міне, тоз сибәсің, еме? Бұрыз сибәсің, еме? Майонез аласың да, майонез сөйтіп сытасың. Майонезны көбірек сал. Бұл да, мына шул салатны бұтыйсың да, ирахатланып, ашыйсың, Шушымы кубок? Йо, ол кубок түгіл, ол сезон. Мына шул салатны аша бітіресің, еме? Тәрінке түбінде, помидорлы майонез, помидор суы кола, Міне, тұқта, мына шул пештен шыққан ипейні сындырып, манчыйсың да, ирахатланып, ашыйсың. Міне шул енді ол чемпионнар кубогы. Неге аны сразу айтмадың? Мен өзімнің помидор суын бір кімге де бермейм. Егітлер, болдырабыз ма? Şeşekleri sine böyle gidemin Koşulmağın şaklarında Katarını güdemin Көзлің актуаль миниатюрасына көшек достар. Бұл ситуацияда әрбіргіз өзін таныр. Көз, шәһәр, фатир. Алло, Денис абый, бәрәңге ауылдан, кіртігіз, керек, кабачок. Yok, керек түгіл, yok, рахмет. Yok, керек түгіл дейм, пока! Кабачок, уже келіп жетті да міне. Моторым ашма. Ашма. Қоянаның біздің ашқыш. Денис абый! Мә, кабачок. Денис абый, керек түгіл бізге, кабачок. Миңа да керек ми? Неге устіресіз тогда, Опак былын şeşekleri sine böyle gidemin Koşulmağın şaklarında Katarını Қазір біраз ғана ғойлә мөнәсәбәтләренә тоқталып кетәрбіз. Әтисе малайына тәрбие бирә. Уқа. Ішме. Уқа. Ішме. Уқа. Ішме. 10 ел узғаннан соң. Ішме. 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 Şeşekleri sine böyle gidemin Koşulmağın şaklarında Katarını Келесі мәзәкне язғанда біз тарихқа мөрәҗәгать иттек. Юк, сіз аңладыңызмы? Біз актуаль номер күрсәтте. Гаилә мөнәсәбәтләре, тарих. Жюри, сіз менә ассызыклап барасыз берегез юкмы? Дәвам итәбез. Белгәнегезчә, Рәсәйгә бәрәңгене беренче тапкыр Петр I керткән. Күз алдына китерегез, Петр I кадәр яшәгән татарлар өч пишмак ашый. Юк инде, юк. Нәрсәдер жетмей. Может, суған? Суған?
Yok, самса бола олайса. Может, чигіндір? Чүгіндір, фу, келішмей бейт. Anladım. Кабачок. Но Денис абый, ну керек түгел бізге кабачок. А миңа керек болсын ғой? Шәшәкләре сиңа бүләк итәмен. Таусылмаган чакларымда татарыңны көтәмен. Җәмәгать, без сезгә тәкъдим итәсе килә эксперименталь контент бию номеры. Анда 2 үрдәк җылы якка очып китәргә җыена, ләкин берсе артык симергән. Игътибар белән карагыз. Киеп бозлар килгә җылы якка, Төркемнәре белән гөлбергә. Бозлар китә без якын дуслар, Сагынышып килдек күрешергә. Дуслар, беләсезме, бу номерны без сезгә нигә күрсәттек? Нинди генә вакыйга булса да, иң мөһиме дус булырга кирәк. Һәм артык ашамаска инде. Дөрестән дә менә шулай килеп чыга бит, әйме? Безнең менә шушы берләшүебезне дуслыкта тасвирлыйлар. Шушында командалар җыелып, мәзәк күрсәтү дә шушында бер урынга җыелу да үзенә бер дуслык бит, әйме? Әйе, дөрес. Бүген нинди команда җиңәчәге мөһим түгел. Кампиме, әкәмәтме? Главное дуслык. Дус булыйк, дуслар. Әйтерсең лә яшелләр, Ачып калган җанда, Әйтерсең лә җырлар, Тәүге карлыга ачылар. Әкәмпи! Килерсең. Кампи. Жюри әгъзаларына карыйбыз. Нинди смайлар күтәрә безнең жюри әгъзалары. Барысы да елмая. Котлыйм Әкәмпи командасын, зур рәхмәт егетләр, әйдәгез сәхнә артына. Һәм тәмамлый. Иң баштан мин сюрприз турында әйткән идем. Шул сюрпризны суздык. Тик менә килеп җитте шул мизгел. Каршы алыгыз сәхнәдә быелгы чемпионнар шулай ук Зәй әбисе, Зәй районы. Егерме икенче елның финалында җиңгәннән соң Зәй әбисенең башы китә.
Хамалар бүтін дүнияны яулап алмақшы болалар. Қаршалығыз легендар Бони Зәй түркімі. Hayırlı kez sizden bilen Zey abisi. Biz bugün şuşu kıyafette sahne ortunda baraydık. Ramil Agdiyev basıp tura. Tanımadı. Bir tizine tizlendi de gafı ütüne başladı. Niye miken? Былтырғы финал үшіндір. Соң әйбеткіне жеңіп бара тұрған орыннан үшінші орынға қалдырдылар бейт. Ну, Рәмил, езің гіне түгіл, жаның да қара екен сенің. Ну, келіше өзіңе. Қара дегеннен қара тәнлі қатынларны түнлі жін дейлер. Дұрыс мекен? Машнушка кегіртіп ауыл арамына шығарып бастырсаң, сенің өзіңнен де бүтін ауыл құрқа бет. Ей, ярар! Let's go! Шәһәрдән қайтты да минем онығым, аңламый бір неге таташа. Көтуден сарыны алып қайт дидім, а что такое царық деп сұра. Барана, барана, мама, сарық руша улы барана, мама. Барана, жена барана, бұлды мешік қашбеуге запапана. Қызлар, қарағыз әлі. Бикнік рөлге кіріп кетті, стойкаға басты бейді бау. Фикрет, сен репер түгел, бұлай тұрмасаң да жарай. Сен 80-ші елғы поп музыка бұтама. Әне шул поптан юғарырақ белін электрді. Тұрайты қыз әлі. Қарағыз әлі, меңа бұл қияфетте жүру бикте ұшап кетті әлі. Әйдегіз ойыннан сыңда шулай ерек. Әйдегіз, ертегі ош, мен как будто хайыр таратам. Әйде! Сеңа собын. Yok. Тоқталы, неге меңа собын? Қайтқаш юынарсаң, сеңа бұлай еру келішмей. Тем более хәзрет кішіге. Мен де шулай қалам. Уйым біткенше 8 тула, шаулыдан шығып жеткенше 10 тула, үйге ауылға қайтып жеткенше 12 ярты бұла. Қайтып үйге кіремде, мужикны уятам. Ол көзін ашып мені көргеш. Все. Кадировый дейтіп тәдірасы болмай. Қуатыш аярасың сен, мать, по-черному. Хәзір. Әйдәгіз хәзір біргелеп. Ғалиге барам әлі. Суынған шейлер ішіп. Нишлейсің сен? Рузиле, оңламайм, нерсем дұрыс түгіл екен меніме. Шығырым тұла залны қыздырам. Бір мужикны қыздыра алмайм. Рамиле, сценарийі бойынша мен Рузиле түгіл. Бониемнің Мези Уилсон. Короче. Лиз Митчелл. Олайса мен Клаудио Берринд. Амин Бобби Фаррал. Сіздің білән Зей абесі командасы болды. Zey abisi, Bonnie Zey.
Жюри әгзалары нәрсә күрсәтә, нәрсә күтәрә. Йылмая торган смайлар тик. Йылмая торган смайлар гына рәхмәт. Алкышлар белән узатабыз. Зәй әбисе. Моның белән безнең беренче бәйгебез тәмам. Командаларны сәхнәгә чакырам. Сез инде әлбәттә алкышлап каршы алыгыз. Барлык бүгенге кубок чемпионнар кубогында катнашучы командалар. Крәшеннәр, Биш бармак, ЭКМП, Зәй әбисе. Без дәвам итәбез. Күчәбез. Икенче бәйгегә, ул да булса импровизация. Жюри әгъзалары әзерләп килде командалар өчен ниндидер кызыклы, үзләрен борчый торган сораулар. Командалар шул сорауларга кызыклы җавап кайтарырга тиеш. Менә шундый гади генә кагыйдәләр. Башлап җибәрсәк тә була, минемчә, кем беренче сорауны бирә? Дневник татарина, Рамиз Гөлметдинов! Рәхмәт бик зур. Минем сорауым шундый. Дәвам итегез. Бер атаның, бер әти кешенең булган 3 баласы. Беренчесе туган программист булган. Атасы әйткән: "Улым молодец, компьютерлар заманы, акча күп итеп эшләрсең" дигән. Икенче баласы туган, гинеколог булган. "Молодец, улым, кулың җылыда булыр, акча күп итеп эшләрсең" дигән. Өченче бала туган, блогер булган. Атасы нәрсә дигән? Улым, син күршенеке дигән ул. Рәхмәт. Әйдә, Артур Маузер. Нишләп безнең туебыз 2 елдан соң гына булды. Ну, саксофонда күп уйнадың бит инде, Артур. Шуңа! Нишләп безнең туебыз 2 елдан соң гына булды. Син Лиянең 16 тулганын көттең. Нишләп безнең туебыз 2 елдан соң гына булды. Әле 1-2 ел узгач, аерым жюрига да утыра башлаячаксыз. Без дәвам итәбез. Киләсе сорау Айдар Саметдинов. Кызыл армия! Әйдә, әйтеп куйым командаңны. Менә күршеләр күбесенчә көнчәлекле кешеләр. Мин инде 10 ел элек акча бармар, акча җыеп, авылга кайтып, әти-әнигә кирпичтән йорт салып бирдем. Шуны күреп, безнең күрше Галимҗан көнләшеп үзенә 2 катлы йорт салган. Галимҗанның күршесе Салимҗан моны күреп үзенә 3 катлы йорт салган. Авыл башында яшәүче Мөхәммәтҗан авылда тамаша булып үзенә 9 биналы йорт салган. Шулай итеп, Мамадыш шәһәре барлыкка килгән. Менә сезне көнчелек ни хәлгә алып барды? Кая алып барды сезне көнчелек? Мине белмим, сезне жюрига. Бәлки. Менә сезне көнчелек кая алып барды? Көнчелек безне менә шушыңа кадәр китереп җиткерде инде, брат. Дәвам итәбез. Киләсе сорау Равил Галиев. Равил. Әгәр дә татарлар iPhone уйлап чыгарсалар, ул нинди булыр иде? Ну, сезнең өчен Риздә Шарафи формасында. Татарлар iPhone уйлап чыгарсалар, ул нинди булыр иде? Мечтать не вредно, но стремиться к этому надо. Татарлар уйлап чыгарган iPhone нинди булыр иде? Халал. Киләсе сорау Рамил Агдеев. Бик күп гаиләләрдә апаларны нишләптер исем белән дәшмиләр. Аларга ниндидер кушымта уйлап чыгаралар. Зур апа, Алма апа, Матур апа, әйме? Менә мин үземнең Матур апага бер кашан да Матур апа әйтмәдем, чөнки мин кешеләрне алдарга яратмыйм. Мин аңа әйтәдем: "Наҗия апа, сез ничошный. На любителя." Дуслар, сезнең гаиләгездә андый апалар бармы? Кара апа, Шоколад апа һәм Снежок апа. Динар, сезнең гаиләгездә нинди апалар? Нәрсә, Рамил? Апаларга тарта башладымы?
Сезнең гаиләгездә нинди апалар? Матур апа, Шибәр апа, Кечкенә апа, Зур апа, Тусер апа. Оппа, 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 оппа. Рәхмәт, Рамил Агдиев. Рәхмәт. Әйдәгез, барлык жюри әгъзаларын чакырам сәхнәгә. Айдар Хисамеддинов. Чем барлыкта уен шәп, разминка, импровизация отменный. Вот, КВН алга бара. Рамиль, командалар, молодцы. Рәхмәт, Айдар. Рамиз Гилмеддинов. Дневник татарина. Рахмат, бик итеп. Дөресен генә әйткәндә, мин мондай чарада булырмын дип уйламаган идем. Титаннарның уеннарына карага. Хәзер ничек туры килде дип әйтим. Барыгызга да эфирин бик зур итеп, миңа хәзер кайткач, менә идеялар беткән инде блогерствога, менә нәрсә төшерим икән дип. Менә хәзер төшердем, урлыйм и ошылмагыз. Һәм өченче урын безнең кем алды? Халел команда Мамадыш. Мин күреп торам, медальләр дүртәү генә. Рәхмәт, Рамиз. Дәвам итәбез. Артур Хамлия. Сәлемсез, ассаламу алейкум. Мин монда булуыма бик шатмын. Мен инде монда не просто так. Минем әтием Гайнатуллин Маузер Мирхатулы, ул татар КВН-на нигез салучыларның берсе. Шуңа әлбәттә, әтигә зур рәхмәт. Шакырганыгыз өчен рәхмәт, бик күңелле булды. Кәефләр күтәрелеп китте. Рәхмәт. Безнең бүген 2-3нче урын. Шуңа күрә тагын бер 3нче урын. Ул Зәй әбиләре! Рәхмәт, Артур, рәхмәт, Лия. Рауил Галиев, каршы алыгыз. Хәерле кич тагын бер тапкыр. Миңа КВН ошады. Мин бөтен төрле чаралы ниләрдә, конкурсларда жюри булып утырганым бар, ләкин мин бер качанда КВНда жюри булганым юк иде. Рәхмәт, Рамил, чакырганың өчен. КВН миңа җегетләрнең, кызларның уеннары бик ошады. Дөресен әйтергә кирәк. Мин беренче урынны бирү өчен дә минем теге икеләндем, ике командага да минем беренче урын бирәсе килгән иде. Ләкин көчле, иң көчле команда ул берәү генә булаймы? Икенче урында безнең миңа шулай бик нык ошаган команда ул Крашеннәр. Бик үзенчәлекле команда. Рәхмәт, Рауил абый. Шулай ук, между прочим, әйтергә кирәк, шулай ук Кампи командасы капитаны буларак берничә тапкыр чемпион булучы Рамил Агдиев, Татар лигасының чемпионы. Дуслар, бик зур рәхмәт. Менә быел чемпионнар кубогын Яршаллыда ясарга булдык, чөнки Яршаллы Татар лигасының әйдәшүәртнең ул туган җире, дуслар. Әлбәттә, Татар лигасына быел 27 яшь, һәм инде әйдәгез, бүген Чаллыда, әйдәшүәртта тагын бер тапкыр искә төшерәбез безнең, әниебезне Татар лигасына нигез салучы Фарида Якуповна. Дуслар, Таштабанова Фарида Якуповна, зур рәхмәт. Без дәвам итәбез. Һәм инде, дуслар, беренче урын единогласно.
Бірінші орын чемпиондар кубогы. Кампи, Әкәмәт, Әкәмпи командасы алқышлар. Кампи, Әкәмәт, чемпиондар дуслар. Моның белән бүгенге кубок тәмам. Моның белән бүгенге тапшыру тәмам. Бүгенге уен тәмам. Бүгенге көн әкренләп тәмамлана. Зур рәхмәт сезгә килгән өчен, зур рәхмәт сезгә караган өчен, зур рәхмәт әйдә шаярт булган өчен. Сау булыгыз! Рәхмәт!